Бүген без сезгә газаплар иң яхшы мәктәп дигән тапшыру тәкъдим итәбез. Дамир үзен начар хис итә башлый. Кайдадыр грипп эләккән бугай дип, ул врачка мөрәҗәгать итә. Анализларның нәтиҗәсен белү аңа аяз көнне яшен суккан кебек тәэсир итә. Дамирда спид шире табалар. Берничә ел элек аңа кан җибәргәндә инфекция эләккән булган. Ул әле яңарак кына яраткан кызына өйләнгән иде. Тормыш шундый ямьле, әле бар нәрсә алда иде. Ә хәзер ул үләргә тиеш. Ни өчен мин? Бу җәза миңа ни өчен? Ни өчен бу хәл минем белән? Акылы аның моңа ышанырга һәм моның белән берничек тә килешергә теләми иде. Сәлим белән Нәфисәнең уллары Ринат урта мәктәпне бетерер алдыннан була бу хәл. Бер көн кич телефон шалтырый һәм малайның катастрофага эләгеп, хәзер реанимация палатасында яту турында хәбәр итәләр. Егет аңына килми, үлеп китә. Нигә безне Ходай кайгы хәсрәтләрсез генә яшәтми икән? Гомер булай да бик кыска. Аның да күп өлеше төрле мәшәкать, михнәт чигү һәм газаплардан тора. Ни өчен минем язмышым шундый аяныч? Мин нәрсәдә гаепле соң дип уйлыйбыз без андый чакларда. Әйе, кайгы хәсрәт күрми, газап михнәт чикми, гел рәхәт кенә яшәгән берәр кеше бар микән җир йөзендә? Һәр кемнең тормышында зур һәм кечкенә проблемалар, көтелмәгән авырлыклар очрап кына тора. Ни өчен дисезме? Чөнки алар тормышның бер өлеше. Кайда чын тормыш, шунда газаплар да. Күп хәсрәтләр күрүче кайберәүләр башкаларның тормышына карап, гынахлы кешеләр бу гомердә яхшы торалар, байлыкларын арттыралар, кеше азапланып эшләгән күк, алар азапланмыйлар. Кешеләр күргән кыенлыкны алар күрмиләр. Аларга үлгәнгә кадәр газап юк. Моны ничек аңларга икән дип уйлыйлар. Әйе шул, мондыйлар да бар. Мәдхияләр җырлаучы Асаф алар турында Зәбрдә булай дип яза. Алланың изге йортына кергәнче, аларның ничек битәсен белмәдем. Шулай, син аларны тайгак юлларга куйдың, һәм аларны түбәнгә төшердең. Алар ничек көтмәгәндә белделәр, юкка чыктылар. Канунсызланулары өчен харап булдылар. Берәүдә бер кайгы, берәүдә бер кайгы ди халык. Дөресен әйткәндә, берәүнең дә сарае буш түгел. Я булмаса, әле түтәлдә үсә. Бәлә каза сорап тормый, иртәме, соңмы, һәр кемнең өенә ишек шакымый нитми килеп керә. Менә шундый хәлләрдә ничек түзәргә? Каян көч алып яшәүне дәвам итәргә? Төрле авырлыклар, михнәтләр безне борчый, сызландыра, кайгырта, сыкрандыра, әрнетә. Бу табигый. Чөнки тере кеше робот түгел. Аның тойгылары, хисләре бар. Еш кына кешегә үзенең тойгылары белән идара итү, атмарлы машиналар, компьютерлары белән идара итүгә караганда күп тапкырлар авыррак. Кемдер киләчәге өчен борчыла, кемдер акча җиткерәлми интегә, кемдер эшкеше ир белән җәфалана, кемдер яраткан кешесен югалтудан, кемдер эшсез калудан курка. Кемнеңдер күптәнге күңел ярасы һаман әрни, һаман сыкрый. Ә кемдер гомер буе ширдән чыга алмый. Курку һәм борчылулар кеше өчен табигый кичерешләр. Дөнья сезгә үзенчә ярдәм итәргә тели. Көне-төне телевизорлардан уен көлкеле программалар күрсәтеп, борчылуларны оныттырырга, кәефне күтәреп, бәгырне катырып яшәргә куша. Сине рәнҗетсәләр, җавабын бирә бел, икенче якын килерлек булмасын. Үзеңне яклау өчен сугышырга, атышырга, кирәк икән хәтта үтерергә өйрән.
Үзеңне үзең генә яклый аласың, сине беркем дә якламый, ди ул. Һәм ул моны шундый оста өйрәтә, шундый кызыктыргыч итеп китереп куя, исбатлый, каршы әйтер дәлилең калмый. Балыкка да кармактагы җим шундый кызыктыргыч, шундый татлы, шундый кирәкле тоела. Җимне кабуы була, кызган табага килеп төшүе була. Сезнең ашу, ярсу, нәфрәт, үпкә яки көнчеллек тойгылары кичергәнегез бармы? Шундай тойгылар кичергән чакта сез нәрсә турында уйлыйсыз? Әлбәттә, мәхәббәт яки назлы хисләр турында уйламыйсыз. Шулай бит, тойгылар реаль һәм монда табигый булмаган бер нәрсә дә юк. Тойгыларны алдан әйтеп биреп була, чөнки алар уйларның нәтиҗәсе. Безнең тойгыларыбызны Аллаһ уйларның сәбәбе итеп түгел, нәтиҗәсе итеп яраткан. Ягъни алар уйлардан соң киләләр. Күп кенә кешеләр үзләренең ашу, ярсып китү, үпкәләү кебек тискәре тойгылары белән көрәшәләр. Төрле күнегүләр эшләп карыйлар, үләннәр яки дарулар ярдәмендә тынычлык, рәхәтлек табарга тырышалар, психотерапевтларга мөрәҗәгать итәләр. Әмма барыбер кешенең тойгылары аның үзеннән көчлерәк булып кала бирә. Ничек аларны югәнләргә соң? Ничек алар белән идара итәргә? Я булмаса, ничек аларны уңай хисләргә алыштырырга? Тойгыларны үзгәртә алу өчен фикер йөртү рәвешен үзгәртергә кирәк, ди Аллаһ сүзе. Кешенең күңелендә нәрсә булса, аның гамәлендә дә шул булыр, диелә изге язмаларда. Икенче төрле әйткәндә, кешенең уйлары нинди булса, аның тойгылары да шундый. Һәм кешенең үзен үзе тотышы аның фикер йөртү рәвешенә бәйләнгән. Гадәттә кеше булай фикер йөртә. Тормышта менә шул хатаны эшләмәгән булсам, мин бәхетле булыр идем. Менә шушы кешегә кияүгә чыкмаган булсам, минем тормышым бөтенләй башкача булыр иде. Эштәге теге хатын гел миңа аяк чалып тормаса, мин инде күптән хыялыма ирешкән булыр идем. Мондый фикер йөртүләрдә тормышыңнан канәгать булмау, зарлану, үзеңнең уңышсызлыкларыңда тормыш иптәшеңне яки башка берәүне гаепләү, аны кичермәү, башкаларның тормышына кызыгып карау, көнләшү һәм башка шундый тискәре тойгылар ята. Мондый уйлар һәм хисләр гынах ди изге язмалар. Гынах бөтен газапларның, бәхетсезлекләрнең сәбәбе. Гадәттә кешенең уйлары шунда ук тойгыларын кузгата. Шул хисләр, теләкләр, нәфес аны төрле гамәлләргә этәрә. Еш кына тойгылар шаукымы нәтиҗәсендә кеше үзе дә сизмәстән бик күп ямьсез сүзләр әйтеп, юньсез эшләр эшләп ташлый. Ә инде эш узгач, терсәкне тешләп булмый. Тойгыларны югәнләү өчен Аллаһы безнең башкача фикер йөртүебезне тели. Үзен Худайның ихтиярына буйсындырган, Раббының әмерләре йөрәгенә язылган җан үзенең хис тойгылары белән идара итә башлый. Аның тойгылары Аллаһының сүзенә таянып башкарылган эш гамәлләре артыннан ияреп, тиешле дөрес юнәлеш ала. Аллаһыдан зирәк акыл кабул итеп, андый бәндә әллә нинди көтелмәгән хәлләр, хәтта авыр кайгылар очраганда да бөгелеп төшми. Хәсрәтләр, михнәтләр аны чыныктыра гына. Бу язмышның үзенә юкка гына бирелмәгәнен ул йөрәге белән аңлый. Шунда аның күңеле дә илаһи тынычлык һәм сабырлык белән тула. Раббысына рәхмәт хисе аның бөтен рухын тутыра. Пәйгамбәр Дауд шикелле йөрәгеннән Аллаһыны данлау дугалары агыла башлый. Син миңа күп һәм авыр кайгылар күрсәттең, әмма алайда үзең үк яңадан тереләндердең һәм мине җир упкыннан чыгардың. Син мине һәр бер кайгыдан коткардың һәм күзем дошманнарыма курыкмый карап торды. Күңелемдә кайгыларым күбәйгән чакта синең юатуларың җанымны сөендерәләр. Алла безнең сыйнышыбыз, көчебез, авыр кайгы килгән чакта булышучыбыз. Шунлыктан без
Жир тетрәп, таулар, диңгез уртасына ташлансалар да, курыкмабыз. Мине үлем ширләре шулгап алдылар, тамук газаплары очраттылар. Мин кысанлык һәм кайгы күрдем. Шул чакта мин Ходай исемен чакырдым. Эй Ходай, җанымны коткар, Ходай ярлыкаучы һәм гадел. Безнең Аллабыз шәфкатьле. Ходай гади җанларны саклый. Бик авыр булганда, ул миңа да булышты. Син кайгыларыңны Ходайга сал, һәм ул сине ныгытыр. Тәкъва кешене ул һич кайчан каушатмас. Алар сиңа көтмәгәндә килеп ябырылмасын өчен, йөрәгең һәр төрле газап, шир, үлем, афәт һәм михнәтләрне кабул итәргә әзер булсын. Ходай кешегә бер кайчанда файдасыз авыртулар җибәрми. Аллаһының көче белән сынау һәм түземлелек тегермәннәрендә еш эшкәртелүчеләр тормыш авырлыкларыннан сынып төшмиләр. Һәр тамчы яшь кешегә ниндидер хакыйкатьне ача. Шүкеш ташны ваткан кебек, хәсрәт михнәтләр дә безнең тупаслыгыбызны, каты бәгырьлелегебезне һәм тәкәбберлегебезне җимерә. Кайгы ачысын татымаган җан әле тормышның тәмен дә белми. Кем аз михнәт чигә, шул аз ярата да. Газапларсыз мәхәббәт булмый. Мәхәббәтне аңлау өчен газап мәктәбендә укырга кирәк. Сынмаган, кайгырмаган йөрәк Аллаһы өчен әле файдасыз. Әгәр кешеләр каты бәгырьле һәм бер-берсен кыерсытып яшиләр икән, димәк, әле алар бик аз михнәт чиккәннәр. Кеше газаплардан качырга тырышса, ул үз-үзен генә яратучы һәм Аллаһыга әле яраусыз булып кала. Кайгы мәктәбе иң яхшы мәктәп. Кайгы кешене байытмаса да, акыллыландыра. Газаплар безнең өчен бер файдасыз үтми. Алар безнең аңыбызны тәрбияли, җаныбызны сафландыра, ихтияр көчебезне тәртипкә сала, хисләребезне чистарта, тормыш максатыбызны ачыклый, холкыбызны чыныктыра. Газаплар көч һәм зирәклек бирә. Газаплар безне кешеләрнең хәлен уртаклашырга, аларның кайгыларын аңларга өйрәтә. Газап буйсыну, Аллаһыга тугрылык тәрбияләү чарасы. Газаплардан иң яхшы дару Аллаһының ихтиярына буйсыну. Бүтән газапларның да максаты бер: безне Аллаһыга китерү. Билгеле булуынча, бал кортлары бал җыйган чорында иң ачы ризык белән тукланалар. Без дә ачы кайгы икмәге белән туйынмыйча торып, Худайга яраулы эшләр эшләргә әзер түгелбез. Әгәр кайгылар һәм газаплар булмаса, кешеләр бик сирәк һәм салкын гына дуга кылырлар иде. Күпчелек безгә кайгы болытлары, фатиха яңгырлары яудыру өчен җибәреләләр. Авырлыклар һәм хәсрәтләр иман итүченең рухи тәҗрибәсен байыталар. Михнәт чиккәндә үзен түгел, язмышын битәрүченең хәле өметсез. Газаплар безгә кешеләрне кичерү һәм шулай үзебезгә дә Аллаһыдан кичерелү алу мөмкинчелеге бирәләр. Әгәр безнең газап чигүләребез бетмәсә, Худайның исәбе буенча, димәк, әле алар безгә кирәк һәм файдалы. Бөек кешеләр газапларны сүзсез генә кичерәләр. Худайны сөючеләр тормыш бүләк иткән һәр нәрсәне шатланып кабул итәләр. Ходай мискинне сыендыручы, кирәк чагында кайгыларында булышучы. Син җәберләнгән кешеләрне коткарасың, ә тәкәбберләрнең күзләрен юашландырасың. Миңа каршы шир килсә дә, күңелем курыкмас. Миңа каршы сугыш кузгалса да, мин Худайга ышанырмын. Чөнки бәла килгән көнне ул мине үзенең шатырына яшерер, үзе торган урынының аулак төшенә яшерер. Мин синең куәтеңне зурлармын. Иртәдән үк синең мәрхәмәтеңне сөйләрмен.
Чөнки син минем яклаучым, кайгы килгәндә сыеныр җирем булдың.